Selam, başlar aldığından ötken çıkarıştağı soruğa dürüst cevap verişinin, tügelere etkende birinci bulup genellep toplan kişilerin isimlerini aytıp gidemin. Birinci bulup kontakta Noyla Cihan Gilzine hem YouTube'da Oyrat Ahmedyanov bulup çıktı. Көптен түгелгенә кинопрокатта Колай малай 3 киносы чыкты. Ләкин кызганычка каршы бүген ул кино турында сүз бармыйча. Бүген мин сезгә Сөйләрем Хак минем киносы турында сөйләшәкмен. Режиссерның исеме Нурания Джамали. Менә мин кайсы кинога гына ябышмыйм, аларның барысында Нурания патшыры. Сез сизәсезме? Монополия исе килә. Режиссер 2 сәгать эчендә 5 минутлык историяны сөйләп бетерергә тырышачак. Төп герой Искәндәр. Белә идем мин бер Искәндәрне. Ну, бусы андый түгел. Бусы яхшырак, юморлырак. Ну, бу кинода түгел. Искәндәр Мәскәүдән дуслары янына килә. Алар аны пыр туздырып, бер хатын белән таныштырырга телиләр. Бу юлы мин Искәндәрне ялгыз гына җибәрмим. Менә күреп торырсың. Өйләндерәм мин аны. Бәйләнмәyin шул Искәндәргә. Өйләнәсе килсә өйләнер. Синнән сорап торма. Искәндәр инде Казан урамнарында йөри, һәм үзенең студент чагындагы яраткан кызын искә төшерә. Һәм киноның менә бу җирендә мин йоклап киттем. Шунлап, нигә алай озак? Артык кадрлан кисеп алырга була бит. Нигә миңа мәсәлән менә бу хатынның Audi A4-тә йөрүен белергә кирәк? Беләсезме, мин уйламыйм, сезне немецләр спонсировать итәләр дип. Менә бу сылу Искәндәрнең студент чагындагы яраткан кызы. Ул кешеләр бөтенесе дә ялганчы ди. Менә бу хатынның маңгае миңа Робокопны искә төшерә. Менә аны маңгаен чиктеп, баш ортасы тута үзендә күрсәтергә ярамый бит. Сылуның зур маңгайдан башка тагын мәңге канәгатьсез, бер туктаусыз ниндидер радик турында сөйли торган әнисе бар. Радик. Кызым, беләсеңме, Радик? Һәм инде Сылуның кичкенә генә кызы бар. Бу бала Искәндәрнең сабулаш алдыннан калдырылган бүләге. Кайбер кешеләр үсә Кыш бабайга ышанмый башлыйлар. Шуңа күрә аларның иң матур хыяллары тормышка ашмыйча кала. Әнием, мен Кыш бабайга ышанам. Ул минем хыялымны ишетер бит. Әнием, ышанам. Кичкенә лицемер. Ничек кенә үпкәләтмәскә микән бу баланы? Беләсеңме, синең актер уеның миңа ошамай! Һәм шул ук кичне Сылу кызының начар актер уеныннан туеп, Казан чыршысы янына чыга. Анда Искәндәр Кыш бабай һәм Кар кызы белән фотога төшә. Һәм менә фотограф кнопкага баскан моментында Сылу кадрга килеп керә. Тукта, иртәрәк әле. Менә мин аңламыйм. Нихәтлек мастер булырга кирәк. 10 ел күрешмәгән яраткан кешенең фотосын бозыр өчен. 1, 2, 3. Һәм инде иң кызыгы Искәндәр кино барышында менә бу фотога менә бусы кызды булса да ачып та карамый. Зря тырыштың. Бер вакыт Искәндәр Кыш бабай киемендә матур кыр казы белән балаларга бүләк өләшергә китә. Бүген эшләптер уйландыра. Ну, ни өчендер Мәскәүдән килгән бит инде. Мин шул бүләк өләшергәдер дип. Һәм шулай парк буйлап барганда Искәндәрнең каршына аның кызы очрый. Алайса син минем әтиемнең кайдалыгын беләсең? Искәндәр исемле ул. Беләсеңме? Ну, тукта, иртәрәк әле. Менә хәзер игътибар. Искәндәр үзенең кызын туганнан бирле күргәне юк. Сылу үзенең кызына бу яхшы Кыш бабай гына дип әйтте. Ул да аның әтисе икәнен белми. Бүләгең калмады бит инде синең. Телефон? Менә каян белде ул аның үзенең кызы икәнен? Бәлки ул берәр кичкенә аферисткадыр. Әгәр мин Искәндәр урында булсам, бу кызга ДНК анализсыз борылып та карамас идем. Һәм инде нинди телефон? Мин ул кызга ашкашык да бирмичәкмен. Чөнки ул кыз миңа шамай. Нәрсә булды сиңа? Нишләп син ул бала? Төсләрең китте. Һәр ул баланың башыннан сыйпап бут бәлки. Яна. Ярар инде шаярта гына бит. Бала шаярта торган нәрсә түгел. Чыннан да бала ул шаярта торган нәрсә түгел. Бала артык шаярта торганнан соң килеп чыга торган нәрсә. Әтием, син шалтыратып яма. Мин сине шундый яратам. Бүтән кызларның да әтиләре бар, минем генә юк. Менә мин сине ничек яратам, әтием. Нәрсә? Аңа ярый, миңа фойме? Игътибар, малай, игътибар.
Демәк, яңа ел кичә. Сылу үзенә яңа күйөө тапкан, Искәндәр яшь кар кызы белән, Тәскирә Искәндәрне һаман ниндидер Айсылу белән таныштырырга тели. Таныш булыгыз. Айсылу. Айсылу! Җитәр әле! Алар бит кино башында гына бергә самолетта очып килгәннәр иде. Ну прям вообще! Менә Искәндәр кино башында нәрсә дигән иде шул кыз турында? Минем татар икәнлегемне белгәч, татарча сөйләшергә тырышты. Инглиз телен суырнан әчә. Ә менә татарчасы... Хатыны үлгәннән соң дөньядан ваз кичкән булган Илгизәр. Абыйлары шушы йорт урынын алып, төзелешкә тартып, кертеп, әкренләп тормышка кайтарганнар үзен. Бу кыз бит минем әдәбият укытучысыннан татарчаны яхшырак белә. Һәм менә нигә андый эмоциялы булырга кирәк? Кабатланам, син бит үз тормышыңда алай сөйләшмисең. Мин бу явыз тормыш сыман кайнар шәйгә авыр йөкне төшергән сыман пакетикны төшергән. Тормышымны авыз итеп җырткан, эчимнән кирип чыккан. Язмыш бит ул йөрәктән төшкән яфраклар сыман җиргә әкрен генә җәелеп ята. Бу бит кино, ә син менә театр уйныйсың. Адрес? Ой, Нагорныйда. Урамы? Мин яңадан шалтыратам. Эй! Абау! Ни булды сиңа? Ничек килеп җиттең? Гер Радик булам. Радик? Эй! Димәк, Искәндәр Айсылу һәм Сылуның элеге ире Радик белән самолетта очып килгән. Хәзер бөтен уйларны җыеп үтерәм дә һәм сезгә аңлатам. Искәндәр артыннан Диана йөри. Айсылуны Искәндәр белән таныштырырга телиләр, ә Искәндәр Сылуны ярата. Сылу Илгизәргә кияүгә чыгарга тели. Сылуның элеге ире Радик моңа бик каты каршы килә. Радик Айсылуның партнеры. Һәм алар барысы да кичкенә генә агач йортта. Менә хәзер мөмкин. Һәм беләсезме, кино азагына режиссер аларның барысын да парлап чыга. Хотя 5 минут элек алар бер-берсен үтерергә әзер иде. Димәк, мораль. Каждой твари по паре. Тегеләр әйтеп булмый аны. Әлегә шулар YouTube'та каналга язылыгыз, ә видеоны дусларыгызга сөйләсәгез, мин сезгә телефон бүләк итәмен. Хотя лучше аш кашыгы. ДНК анализдан соң. Озактан гадәттәгечә иң сирәк күзләргә киноляп. Искәндәр. Яратмыйм шулай фотога кеше кирип кысылганын. Нинди кеше? Сиңа бит Искәндәр артында бер фото кисеп бара. Бу була инде андый хәлләр генә. Була